Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле тамашачыларыбыз! Алтын көз мизгелләре белән барчагызны да ихлас күңелдән котлап, тик җылы теләкләрдән, музыкаль күчтәнәчләрдән торган чын күңелдән котлаулар программасын башлыйбыз. Бүгенге тәүге котлау хатыбыз хөрмәтле юбилярыбыз Рият Рәхимьян улы Локмановка багышлана. Бүген безнең өчен иң куанычлы көн, дип башлана программабызга килгән беренче котлау хатыбыз. Югары Яркәй авылында яшәүче, безнең өчен җир йөзендә кадерләрдән кадерле булган сөекле тормыш иптәшемне, ягымлы әтиебезне, назлы дәү әтиебезне, Рият Рәхимьян улы Локмановны ихлас күңелдән алтын көзләр алып килгән Туган көне, 73 яше белән кайнар котлыйбыз. Кадерлебез, күз нурыбыз, сиңа якты дөньяның бар изгелеген, сәламәтлекнең корычтаен, гомернең озынын, күңел тынычлыгы, кайгы-хәсрәтсез шатлыклы көннәр телибез. Пар канатлы булып, Тигезлектә, муллыкта үстергән кызларыңның, оныкларыңның игелекләрен, изгелекләрен күреп, үзегез тудырган җитешлектә бер хәсрәтсез, бәхетле, озын гомер кичерергә язсын дип телибез. Сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне Сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел, алар иксез-чиксез. Синең кебек миһербанлы, саф күңелле, зирәк кешеләр бик сирәктер. Кадерле әтиебез! Гомер юлың якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебез! Безне аякка бастырып, олы юлга чыгарганчы, әни белән сиңа күп сынаулар үтәргә туры килгәндер. Сөекле әниебез Рима Мөбарәкҗан кызы белән 50 ел бергә сокланырлык гомер юллары үттегез. Безне, өч кызларыгызны, җил-яңгыр тидерми кадерләп, назлап үстереп, укытып, олы тормыш юлларына чыгардыгыз. Бүген оныкларыгызның уңышларына куанып, сөенеп яшисез. Кадерләребез, безгә күрсәткән игелекләрегез, изгелекләрегез, Әле дә ярдәмнәрегездән ташламаганыгыз, һәрчак безне колач җәеп каршы алып озатып калганыгыз, тәмле аш-суларыгыз, күчтәнәчләрегез, олы йөрәгегез өчен мең-мең рәхмәтлебез сезгә. Син, әти, безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, рух чишмәбез, Яшәү өлгебез. Өебез һәрвакыт ямьле булсын, ризыклы булсын, балаларыңның, безнең, оныкларыңның игелеген күреп, әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк, кирәк булып, озак гомер итегез. Алдагы көннәрдә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп, туган йортыбызның тәрәзәләреннән һәрвакыт нур балкытып, безнең һәрвакыт шат елмайган йөзләрегез белән сагынып каршы алсагыз иде. Гел елмаеп, безне сөендереп яшәгез. Җир йөзендә оҗмах булмый, диләр. Бар дип әйтәбез, сүзебез хак. Без, өч бала, оҗмах назын тоеп, тормыш юлларыннан барган чак. Оҗмах, безнең өй эче ул. Аңа хуҗа, әни, әти, сез генә. Оҗмах кошкайларың эндәшәләр, Рәхмәтлебез, Әти-әни, без сезгә. Әти-әни диеп әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса, уртак була, кайгыларың булса, югала. Уйлама әле, әтиебез, әниебез, картаябыз диеп. Шат, көләч булыгыз, сүнмәгез, сүрелмәгез. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерләрегез. Урыннарыгыз булсын гел Түрдә. Изгеләрдән изге теләкләр белән тормыш иптәшең Рима, балаларың Ләйсән, Геннадий, Гүзәл, Гөлнар, Азамат, оныкларың Регина, Роман, Дарья, Тимур, Тагир, Азалия. Хөрмәтле Рият Рәхимьян улы, туган көнегез котлы булсын! Кадерле кешеләрегез, Тормыш иптәшегез һәм тормышыгызның якты йолдызы булып балкыган балаларыгыз, оныкларыгыз белән киләчәктә дә шулай тормышыгызның матур мизгелләрен тазалык белән, зур бәхетләр белән каршы алырга язсын. Җырлы-моңлы сәламнәребезне кабул итеп алыгыз. Кирәк түгел алтын көмеше дә, читтә торсын барлык байлыклар. Ишек ачып өйгә кайтып кергәч, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Шат елмайган алар йөзләреннән, юкка чыга ару талулар. Сый хөрмәтле өстәл яннарында, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Ходай сезгә озын гомер бирсен, урап үтсен иде кайгылар. Безнең өчен догаларда булган, ярый әле әти әни бар. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әни булган йортның бәхете зур, әти анда олы бер терәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Бу дөньяда авырлыклар күрми, яшәр өчен безгә сез кирәк. Әти әни безгә сез кирәк. Әни әти безгә сез